بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram musulman qardaşlar. Şunday bir matur söz maqal bar deb aytсаң да була. Кешенең ким икәнен беләсең килсә, аңа хакимлек, власть бир яки акча бир. Менә чыннан да хакимлек һәм акча, байлык кешене сыный торган гамәлләр. Кешенең бит нинди икәнен карап белеп булмый. Гомар радиллаһу анһу янына шушында бер кеше килә дә әйтә: "Мин кызымны фәлән кешегә кияүгә бирәм" ди. Гомар радиллаһу анһу әйтә: "Син аны беләсеңме соң?" ди. Ул әйтә: "Әйе, беләм" ди, ул яхшы кеше, намаз укый ди. Гомар радиллаһу анһу сорый: "Син аның белән сәүдә эшләре алып бардыңмы?" ди. "Уртак акча мөнәсәбәтләре, мал мөнәсәбәтләре булдымы?" ди. Ул әйтә: "Юк" ди. "Син аның белән сәфәрдә булдыңмы?" ди. Ул әйтә: "Юк" ди. "Син аның күршесе булдыңмы?" ди. Ул әйтә: "Юк" ди. Алайса син аны белмисең ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, ниндидер сайлаулар вакытында, әгәр дә шушы кандидатларның сүзләрен тыңлап торсаң, канат кына җитми. Анда инде алар бөтен яктан да камил. Нинди матур вәгъдәләр бирәләр. Матур сүзләр сөйлиләр. Бу нинди генә сайлаулар булса да, дәүләт сайлауларымы ул, эшеңдәге профсоюз сайлауларымы ул, я булмаса заводтагы сайлауларымы ул, бөтенесендә дә матур сүзләр, матур вәгъдәләр. Ләкин нишләптер эшли башлагач, без кешенең кай вакытта булдыксыз икәнен, кай вакытта намуссыз икәнен, кай вакытта уятсыз икәнен, үз мәнфәгатьләрен кайгыртучы икәнлегенә күреп алабыз. Кеше үзенең күңеле белән хакимлеккә омтылмаска тиеш. Иманлы кеше. Әйтик, кирәгендә күңелендә мин түрә булсам иде, мин баш булсам иде, мин анда шушы идарә итсәм иде дигән теләк булмаска тиеш кешедә. Мондый теләк бар икән, димәк бу кешенең иманы зәгыйфрәк. Ни өчен дигәндә, кеше үзенең саф акылы белән түрә булырга риза булмас. Чөнки түрә булу, ниндидер хакимият иясендә булу, ул бит җаваплылык дигән сүз. Мәсәлән, син хәзер үзең өчен җавап бирәсең Аллаһ Тәгалә каршында. Моннан соң син җавап бирәчәксең миллион кеше өчен, 100 мең кеше өчен, 1000 кеше өчен һәм башкасы. Үзең өчен дә җавап бирергә авыр булган вакытта, ничек инде син җавап бирә аласың тагын әле миллионлаган кеше өчен? Бик гаҗәп бит бу. Гомар радиллаһу анһу әйтә торган булган. Әгәр дә ди Иракта, ул инде булган Мәдинәдә, шулай бит, Мәдинә шәһәрендә. Әгәр Ирактагы тауларда бер ишәк аягын сындырса ди, мин куркам, Аллаһы Тәгалә ник шул юлны төзәтмәдең дип миннән сорар дип ди. Ягъни ул түрә булгач, димәк, шушы Ирактагы тауларда да юлларны төзәтеп, хайваннарга да яхшы яшәү шартлары тудырырга тиеш дип ул үзен кабул иткән шулай. Түрә буларак. Инде Әбу Бәкр радиллаһу анһу аны түрә итеп куйганнан соң ул булай дигән. Башта баш тарткан. Юк, мин булмыйм дигән. Аннан соң инде кешеләр аны үгетли башлагач, аннан да шулай бит башка сайлап куйырлык кеше булмагач, ул инде ризалашкан, ләкин әйткән: "Сез мине сайлап куйдыгыз түрә итеп дигән, ләкин мин сезнең арада иң яхшы кеше түгел" ди. Чөнки мин дә кеше сезнең кебек һәм мин иң яхшысы түгел әле ди. Ул әйтә: "Әгәр дөрес сүз әйтсәм тыңлагыз" ди, "хата кылсам төзәтегез" ди. Шул вакытта Гомар радиллаһу анһу кылычын чыгара да: "Без сине менә моның белән төзәтербез" ди. Инде Әбу Бәкр радиллаһу анһу әйтә: "Алайса мин тыныч" ди. Ягъни тәнкыйтьне кабул итәргә әзер Әбу Бәкр радиллаһу анһу. Ул түрә булгач, үзен абсолют хакыйкатькә ия буларак кеше дип танымый. Хаталанса, мине төзәтегез дип ул киңәш бирә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, инде түрә булырга теләгән кешенең куркуы шундый булырга тиеш.
Ләкин мөселманнар түрә була алмыймыни алайса? Иманлы кеше түрә була алмыймыни, яхшы кеше түрә була алмыймыни дигәч, була ала. Ләкин түрә булыр өчен, мөхтәрәм кардәшләр, синең үзеңнең генә омтылышың түгел, кешеләрнең киңәше һәм кешеләрнең сиңа биргән матур үгет насихаты булырга тиеш. Әйтик, мәсәлән, 10 кеше утыра. 10 кеше арасыннан бер кеше түрә булырга тиеш. Шул вакытта 9-ы әйтә, әйдә ди, менә бу кешене сайлыйк әле ди. Ул кеше әйтә, инде баш тартыра, иманлы кеше буларак шулай бит. Ләкин калганнар әйтәләр, без шулай дип күрәбез ди, сине ди без күрәбез лаеклы дип ди, шуңа күрә сине сайлыйбыз ди. Ягъни түрәлеккә кешеләрне кемдер этеп чыгарырга тиеш. Халык күреп алырга тиеш сыйфатын, шушы булачак түрәнең, аның гадел икәнен, туры сүзле икәнен, хакыйкатьне яклаучы икәнен, халыкны кайгыртучы икәнен. Һәм шушы халык арасыннан кешеләр аны үзләре күтәреп куйсалар, үзләре сайлап куйсалар, бу кешегә карата тәнкыйть тә кимрәк була. Чөнки үзебез сайладык диләр алар. Үзебез куйдык диләр алар. Менә монда, мөхтәрәм кардәшләр, зур хикмәт ята. Шуңа күрә кая гына, нинди генә очракны карасак та, менә шушы үз ара дәгәр дә игътибар итсәк, түрә булырга лаеклы кешеләрне күрергә мөмкин. Кай вакытта, мәсәлән, без карап торабыз да, менә бу кешене куерга иде директор итеп дибез. Менә бу кешене куерга иде, мәсәлән, анда ниндидер глава итеп дибез. Яки председатель итеп дибез. Чыннан да бит, мөхтәрәм кардәшләр, моңа лаеклы кешеләр бар. Менә шушы лаеклы кешеләргә инде ярдәм итәргә тиеш халык, менә шушылай матур киңәшләре белән. Һәм әлбәттә сайлап куйган вакытта да менә халыкның шушы сүзенә, киңәшенә игътибар итәргә кирәк. Кай вакытта, мәсәлән, дөрес, халыкның да ялгышуы булырга мөмкин. Мәсәлән, халык матур сөйләү белән дөрес эшләүнең аермасын күрмәскә мөмкин. Кай вакытта кешенең, мәсәлән, байлыгына карап сайлап куярга мөмкиннәр. Чөнки шундый бер хәл була, Муса алейхиссаламдан сорыйлар, яһүдләр, безгә бер кирәк инде, безгә бер полководец, безне алып баручы дип анда, Җалутка, Галиевка каршы сугышучы кеше кирәк дигәч, Аллаһ Тәгалә аларга бирә Талутны. Ул бөтен яктан да килешкән була. Ләкин бик затлы, теге бай гаиләдән булмый. Шул вакытта инде бик гаҗәпләнә шушы халык әйтә, бу бит безгә туры килми ди. Аллаһ Тәгалә аны билгеләде, һәм аның бөтен сыйфатлары бар шушы эшкә ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы түрә булырлык сыйфатларны халык күрә белергә тиеш. Һәм күреп, шушы кешедә үстереп бу теләкләрне, һәм аннан соң инде аны түрә итеп куйсалар, чыннан да арабызда, эшләребездә гаделлек һәм тәртип барлыкка килер иде. Ләкин үзе кеше омтылмас булса, кеше үзе миңа власть кирәк, акча кирәк дигән кеше килмәсә, менә ул вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, әйткәнебезчә, тәртипкә дә күп калмый. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.